Чираттагы кытлау хатын без Иске Отлаш авылыннан алдык. Бүген 1 февраль көнне кадерле сиңелебез Рабия Мунировна Аюпова үзенең матур туган көнен каршылый. Ә иртәгә 2 февраль көнне аның тормыш иптәше, кадерле киявебез Гилфан Ахметшевич Аюповның туган көне булачак. Икесен бергә матур гомер бәйрәмнәре белән ихластан, апалары Наҗия, җизнәләре Фәрид балалары белән, Чиләбе шәһәреннән апалары Тәүхидә Кузяева, Калиновкадан апалары Равилә Ибрагимова, Атлаштан апалары Роза Рахманкулова, Масеевкадан апалары Дания Хасанова, Ярчаллы шәһәреннән апалары Мөнирә Мәзитова кытлыйсыбыз килә, дип башлана әлеге кытлау хаты. Безнең кадерле кешеләребез бик күп сыйфатлары белән охшаш шәхесләр. Менә туган көннәренә генә игътибар итегез. Бары бер көн аралык белән генә туганнар бит алар. Кыш көнендә тусалар да, алар нык җылы күңелле кешеләр. Чөнки башкалар укытучы һөнәрен сайлап та алмаган булыр иделәр. Сиңелебез узак еллар Масеевка авылында мәктәп директоры булып хезмәт итте. Ә киявебез шушы мәктәптә ук физкультура укытучысы булып эшләде. Матур гаиләдә 2 сокланырлык кыз үстерделәр алар. Олы шатлыклары булган 4 оныклары бар бүгенге көндә. Замана таләпләре кызганычка мәктәпләрне юкка чыгарды һәм безнең якыннарыбыз балалары яннарына күчеп киттеләр. Анда да укытучылар булып эшлиләр. Арабызны чакрымнар айырса да, күңелләребезне айыра алмыялар. Без һаман аралашып, бер-беребезнең хәлләрен белешеп яшибез. Кадерлеләребез, ихлас күңелдән сезне матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Һәм чын күңелдән сезгә исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, эшегездә уңышлар телибез. Бала оныкларыгыз янәшәсендә кадер-хөрмәтләрен сизеп, матур яшәгез. Без туганнарны онытмыйча, хәлләр белешеп яшәгәнегез өчен дә бик зур рәхмәт. Ешрак кунакка кайтыгыз. Без сезне нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлы булсын икегезнең бер килгән туган көне. Имин уссын, тыныч булсын туганнарымның төне. Шөкер дибез. Сезнең сыман бар безнең кардәшебез. Бары шатлыкка уралып уссын гомерегез. Бәхетегез ташып торсын, йөрәк шатлыктан типсен. Саулыгыгыз 100 яшькәчә керергә әле җитсен. Бәйрәмегез белән котлап, яздык шигырь бәйләме. Кабул итеп алыгыз сез җырлы, җылы сәламне. Хөрмәтле Аюповлар гаиләсе, икегезне дә матур туган көннәрегез белән котлыйбыз һәм якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләккә юллыйбыз.